Күршеләр турында сөйләшәбез бүген һәм радио тыңлаучыларыбыздан килгән хат хәбәрләрдә бик күп егетләр менә монысын үзем укыйм әле. Әйдә. Исәнмесез, хәерле көннәр. Яңа үй салып башка чыкканга 3 ел булды. Күршеләремдә өлкән яшьтәге пенсионер әбиләр. Мин килгәнче, нишләделәр микән алар? Җәй буе капка төбеннән пешәннәрен чабам, кышын карларын көрим, өчесе дә намазда әбиләремнең. Хәер дугасы белән сөенеп яшим. Яратам әбиләремне дип куйган әле. Менә бит, әйбәт. Без урамыбыз белән бик дус. Бер-беребезнең хәлләребезне белешеп яшибез. Утларыбыз узак янмый торса, барлашып алабыз. WhatsApp төркеме аша булса да. Берәр җиргә китсәк, бер-беребезнең дөньясын барлап, малларына күз колак булып торышабыз. Аш-сулардан бер-беребезне калдырмыйбыз. Җәйләрен капка төбендә кич утыруларда барбыз да. Аллага шөкер. Менә идеаль күршеләр. Мондый фикердә бар. Без күршеләр белән шундый әйбәт, тату яшәдек. Балалар бала чагында күршеләрнең балалары минем иремә әти дип эндәшәләр иде. Күршеләр белән җиргә барганда, балаларын калдырганда, мәгез, малайгызны карап торыгыз әле дип калдырып китәләр иде. Тагын бер SMS бар, менә монысы белән килешмәй мөмкин түгел. Һәрбер күршенең үз характеры бар. Шуны белә торып, начаррак күршедән ераграк торырга гына кирәк. Әмма дошманлашмаска, начарлыкка һаман сайын яхшылык белән җавап бирергә кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә каршында күршең белән ничек яшәдең дигән сорауга җавап бирәсе бар бит әле. Аллаһ Тәгалә бар нәрсәне белеп тора, берничек тә ялганлап булмый, шуңа күрә һәрбер нәрсәне киң холык белән үткәреп җибәрергә кирәк. Ачуланышу зур гөнаһ санала дип язган бер радио тыңлаучыбыз. Исәнмесез, иртәнге шәйләр. Хәзерге вакытта күрше түгел туганнар да бер-берсенә дошман. Күрше синең белән исәнләшми икән, аларның балалары да исәнләшми. Менә хәзер заманы да шундый. Сәлам белән буадан Сәрия апагыз.